2020 елда Рәсәйнең төрле төбәкләрендә 7 башкорт, Башкортостандың үзендә Мишәр, Удмурт, Мари һәм Суаш тарихи-мәдәни үзәкләре асылды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Тәтешле район хакимияте башлыгы Фәнүр Шәйхисламов. Һаумыгыз. Фәнүр Рафисович, тарихи-мәдәни үзәкләрнең бере һеҙҙең районда асылды. Ул Удмурт тарихи-мәдәни үзәге. Ни өсөн тап Тәтешле районында Удмурт тарихи-мәдәни үзәге асылды? Чөнки Тәтешле районда бүгенге көндә күп удмурт халкы яшәй, удмурт милләтле. Дөйем әйткәндә, менә республикала 17 меңдән ашы удмурттар бүген яшәһә. Безнең районда уларның 26%, 4300-дән ашу. Район халкының кимәленнән удмурттар бездә 1,4 өлеште тәшкил итә. Һәм дә шуның өчен дә тарихи лектә менә безнең күренекле удмурт җитәкчесе Эрнат Бектемирович Галямшин ул Башкортстанда удмурттарның милли мәдәният үзәген 96 елда асты. Һуңынан менә удмурттар тарихи үзәге, тарихи мәдәният үзәге әлбәттә бездә шуның өчен дә асылган. Нинди шарттар бүленә районда удмурт халкының тарихын, мәдәниятен һаклау һәм үстерү өчен? Безнең Тәтешле районында 17-нче буаттан башлап безнең башкорт җирләренә удмурттар килеп урнаша башлаганнар. Шул дәвердән башлап бергә тату төрле саралар үткәреп, бердәм булып тормыш итәләр. Менә тарихка килгәндә ул кызык, чөнки бүгенге көндә безнең Тәтешле районында менә Кама аръягында күскән удмурттар төбәкләрендә уларның үзенчәлеге, улар менә уларның дине тибетеме, менә язычество тибетләре битендә шулар хакланып калган. Шул юллар Тәңрегә табыну шул хакланып калган. Шуны менә бүгенге көндә хатта чит илләрдән дә килеп фин угыр халыклары уларның йолаларын, менә тормыш гадәтләрен һәм дә төрле традицияларын, тарихи кумырткаларын өйрәнәләр инде. Шул Бу нинди борынгы тарих шулай бит, әгәр дә Тәңрегә табыну шулай һаман да безнең республикалар шундай биләре хакланып калган икән. Бу үзе зур кумыртка. Минең өчен дә ул бик кызык һәм бүгенге көндә дә улар төрле юлларын үткәрәләр үзенчә. Менә сәсүдән һуң, Хабандыдан һуң улар ямгыр булһын дип теләк-теләкләр шулай бергә йыелышып, унда бутка бешереп, шундай үзенчәлекле быел уларның теләкләре кабул була шикелле. Быел нык теләгәндер. Тагы нинди кызыклы саралар була уларның? Безнең Тәтешле районы удмурттары бүгенге көнгә килгәндә, улар безнең районда берничә авылда торалар, менә төпләнеп яшәйләр инде. Ул Түбәнге Балтас авылы, Яңа Тәтешле авылы, Түбәнге Балтас авыл биләмәһендә безнең 11 авыл, шунда компакт рәвештә улар бүген тормыш күрәләр. Безнең менә үз зур хуҗалык, авыл хуҗалыгы итәкчеләре, ул менә Демен авыл хуҗалыгы оешмаһы, Агротаны авыл хуҗалыгы оешмаһы, Рассвет авыл хуҗалыгы оешмаһында шул безнең удмурт крәкәндәр дип әйтәм инде, шунда эшләп йөриләр, көн күрәләр. Яңа Тәтешле авылында яңлышмаһам удмурт классы асылган, беренче класс полилингваль класс. Әлеге вакытта был класстың уңышларын гомумән киңәйтү, полилингваль мәктәп асу идеяһы тормышка ашырыламы? Был тормышка ашырыла. Былтыр безгә кышын Ради Фәрит булды. Безнең башлык килгәндә, менә безнең удмурт милли үзәгенең активистлары шул тәкъдим мәсәләләр һәм дә уның карары буенча безнең менә удмурттарның үзләренең карары буенча Яңа Тәтешле
авылында менә удмурт телен тәрән өйрәнү юнәлешендә полилингваль мәктәп асырга дип тәкъдим иткәннәр һәм дә бұл тәкъдимде безнең Мәгариф һәм фәннәр министрлыгы кабул итте. Былтыр без 1 класста астык. Киләһе елда пландарда бұл мәктәпте федераль программа безнең президентыбызның дәвам итә бит инде. Шуңда капиталь ремонтка керетеп, укытучыларның квалификациясын күтәреп ала бирһә, шул полилингваль мәктәп асырга пландар бар инде. Менә былтыр 1 класс без менә удмурт теле полилингваль классын астык инде. Яңлышмаһам, ошо удмурт тарихи мәдәни үзәге шулай ук әлеге вакытта капиталь ремонтта. Хәзерге вакытта аудиоманда эшләр алып барыла. Бүгенге көндә килгәндә ул бу 2 елга каралган безнең планда инде бу ремонт эшләү эшләре. Бүгенге көндә онда бөтә демонтаж эшләре эшләнеп бетте дип әйтһәм була инде. Һәм дә менә фасад стеналарын йылыту, онда каркастарын кую, эсендә бөтә демонтаж эшләрен, электромонтаж эшләре 85%-ка еткән, идәннәрдә яңадан түшәнүләр, менә теге кара черновой отделка дип әйтәләр бит инде. Шул эшләр бүген эшләнеп бетте инде. Һәм дә менә бүлмә ара стеналарды ешырту эшләре алып барыла. Улар да бүгенге көндә беткәндер инде. Хәзер төзүчеләр буенча, безнең пландар буенча кышка теге эстәге таза эшләргә инергә инде. Эстә булган елы тышта булган эшләрне бетереп, һәм дә территорияны төзекләндерү эшләренә әзерләп, эскә кереп, онда зданиесендәге, бинасындагы эшләрдә таза эшләр белән шөгыльләнү шундый пландар. Касан асырга ният? Ният асырга Алла бирһә киләһе елда көзен. Чөнки безнең менә Удмурт фольклор фестивале үткәрелә 2 ел һайын. Без былтыр үткәрдек, бу безнең брендовый сараларга кергән. Уга айрымса Мәдәният министрлыгы менән аксалар бүленә. Шуның өчен дә без менә юбилей 10-сы шул Удмурт фольклор фестивален үткәрергә дип пландар курабыз инде. Бик яхшы. Гомумән алганда Тәтешле районының күп милләтле халкының мәдәниятенә игътибар нинди, авыл клублары, авыл мәдәният усактары нинди хәлдә, белгечләр yeterлекме? Белгечләр авыл yerində Авыл yerində да түгел, гомумән проблема. Гомумән проблема. Һәр өлкәдә белгечләр проблема инде. Аның менән шөгыльләнәбез. Аллаһка шөкер, менә авыл мәдәният белгесе дигән программа бара. Шунда безнең менә 2 катнашучы булды. Уларга да матди ярдәм иттегендә. Бүгенге көндә айрымса ярдәм итәргә тырышабыз. Авыл клубларына килгәндә былтыр менә Шулган авылында Мәдәният министрлыгы менән матур итеп бер клубты ремонтландырган, монда фасад эшләре, зур эшләр эшләнек. Безнең районда автоклуб эшләп килә. Ул менә мобильный инде Газель базарында эшләнгән автоклуб, сәхнәне куеп шунда авылларга йөриләр, менә клублар булмаган авылларга йөреп. 2 ел рәттән безнең автоклуб менә бүгенге көндә Башкортстанда яңлышмаһам 11-12 автоклуб эшләп йөри районнарда. Безнең район менә 2 ел рәттән беренче урынны алды инде шул конкурс үткәрәләрендә, автоклублар арасында. Анда күпме саралар үткәргәннәр, күпме кешеләр катнашкан, шул критерийлардан конкурс алып барыла инде ел һайын. Димәк, авыл мәдәният усактары клубһыз калмай, ни булһа. Калмаган. Бuna Удмурт мәдәни сараһы үткәрелә фестиваль районның бренд сараларының бере. Тегеле ул күрше республика менән бәйләнеш бармы? Улар үткәрүләрнең милләттәшләренә игътибар итәме? Әлбәттә, без менә һәр вакыт безнең күрше
республика, Удмурт республика һәм элемтәлә. Ундагы менә милли министр манда, ул безгә бер вакыт килеп киткән, шуның һәр вакыт элемтәлә, һәм дә уларның Удмурт кенеш дигән безнең менә Башкортлар курултайы бар бит инде, уларның Удмурт кенеш дигән шундай оешмаһы бар, һәм дә улар гел безнең сараларга килеп катнашып йөриләр. Былтыр бер фестиваль үткәргәндә уларның артистлары безгә килделәр, Аткалаңа артистлары килеп сыгыш яһанылар. Без Һабантуй мәйданында былтыр үткәргән икән шул сараны. Киләһе елда инде менә шул яңа Удмурт тарихи мәдәният үзәгендә үткәрү пландар бар инде. Гомумән Удмурт республиканың үзендә шундай тарихи мәдәни үзәкләр бармы? Булар безнең Башкортстан тәҗрибәһе турында нинди фикерләр? Уларның әлбәттә бар, уларның менә халыклар дуслыгы шундай оешмалары бар. Менә дөрестән дип әйтәм, анда кергән булмаган шундай тарихи үзәкләргә. Әйтеп китәргә кирәк, менә безнең республикала бу уникаль күренеш дип әйткәндә булар инде, менә халыкларның тарихи мәдәният үзәкләре. Чөнки мин менә интернет селтәрләрендә караганым, безнең националь республикаларда менә именно шундай тарихи мәдәният үзәкләре, бәлки улар икенче аталардыр инде, мин шулай анда индереп шай запрос яһаганым, анда менә тарихи мәдәни үзәкләр тапмадым. Бұл Башкортстанның уникаль тәҗрибәһе дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә. Шулай дип уйлыйм мин. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә һәм эшегезгә артыган уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Тәтешле район хакимияте башлыгы Фәнүр Шәйхисламов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.